Он стоял строго, выпрямившись, высоко вскинув голову. Петр Гавриловның туган авылында ел сайын аның туган көнендә искә алу чаралары үтә. Ә бүгенгесе аеруча дәрәҗәле хәтер һәм кайгы көнендә бюсты ачылды. Установка бюста Петра Михайловича Гаврилова – знак нашего уважения к выдающимся личностям, отношения к нашему прошлому. Мы должны воспитывать наших детей на примерах таких героев, каким был Петр Михайлович Гаврилов. Президент ил өчен башын салган каһарманнар батырлыгын 1 минут тынлык белән искә алырга тәкъдим итте. Бүгенге тантанада Беларусь Республикасының Россиядагы дәрәҗәле илчесе Константин Анисимов та катнаша. Ул ике республиканы дуслык җепләре бәйлейди. Республика Беларусь, в Бресте, имя Петра Михайловича знают все. Белоруссиядә Брестта Петр Гаврилов турында яхшы беләләр. Музейларыбызның дүртсендә дә каһарманга багышланган почмак бар. Ул яшь буынга илебезне менә шулай яратырга кирәк дигән үрнәк булып тора. Любить и защищать свою родину. Петр Гавриловның Әлбәдән авылында бер туганы да калмаган. Оныклары һәм оныкчыклары Краснодар шәһәрендә яши. Бүген алар видео аша элемтәгә чыкты. Хотим сказать слова благодарности руководству Республики Татарстан и Пестричинского района за то, что установили бюст на родине героя. Мне кажется, порой, что солдат. Бүгенге тантанага республикадан бик күп кунаклар һәм авыл халкы җыелды. Петр Гавриловның тормыш юлы бик катлаулы булган. Ул яшьли армия сафларына китә. Гражданнар һәм фин сугышын узган Бөек Ватан сугышын чик буенда Брест Германия янында каршылый. Петр Гаврилов һәм аның җитәкчелегендәге 400 сугышчы 1 ай буе Брест крепостен саклый. Ул соңгы көченә кадәр көрәшә, яралы килеш әсирлеккә төшә. Аның батырлыгына хәтта немец офицерлары да хайран калган. Сынның авторы бу тарихи вакыйгаларны үз эшендә чагылдыра. Эшне эшләгәндә минем күңелемә аның соңгы көннәре Брест крепостендә торуы кирип калды. Карасагыз, язулары алынган, андан оригинальный язулары солдатлары язган Брест крепостендә. Бюст бронзадан кыйылган 2 метр биеклектә. Аны Петр Гавриловның музей каршында урнаштыралар. Музейда Советлар Союзы геройның шәхси әйберләре саклана. Үзе киеп йөргән плащ, фуражка, аяк киеме, кул сәгате, кырыну җиһазы һәм язган хатлары. Күптән түгел генә Брест Германия пленга алынган җиреннән менә бу кирпечне алып кайталар. Петр Гаврилов гаиләсе сугышка кадәр менә шушындый землянкада яшәгән, ләкин хәзерге көнгә кадәр ул сакланмаган, әмма аны торгызырга җыйналар. Хәзер аның макеты Петр Гаврилов исемендәге музейда саклана. Әлбәдән авылында әле Петр Гаврилов белән аралашкан кешеләр дә бар. Александр Козлов күршеләрендә генә яшәгән, әтиләре бергә балыкка йөргән. Сугыштан соңгы елларда Советлар Союзы герое авылга еш кайткалаган, аны мәктәпкә очрашуларга чакырганнар. Менә шул балалар өчен сөйли торганрак шундый нәрсәләр сөйлиләр инде. Менә балалар да безгә булышадыр дип әйтәләр инде, сөйләгән инде. Раненларны булышалар инде карарга дип патроннар алып килеп торалар. Якташыбыз Петр Гавриловның исеме мәңгелек. Питрәш, Казан, Брест, Краснодар, Иркутскида урам атамалары, Тянь-Шань тауының иң биек ноктасы аның исемен йөртә. Питрәш районыннан Чулпан Касымова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.